Qur'an оқығандан һуң садақаллахул азим тип әйтү хөкеме. Бер бөек қари Махмуд Халил әл-Хусари, ысынлапта була торгайны, шундый агай, бик мәшһүр билдәле шәхес Мысырда, Египетта. Хатта шул әйтә дип язгандар. Касандыр ишеткәйнем, изге сәләфтәр, әүвәл мөселмандар булай дип әйтмәгән. Аңлатып китегез файдар инде бит. Ысынлапта садақаллахул азим дигән һүзләр хадисләрдә әйтелмәгән, кушылмаган. Быны хәзерге заманда шухаттым теге ниндидер талапка әйләндереп җибәргәннәр. Кем генә Коръан укымаһын, кешеләр көтә аны шул садақаллахул азим дип әйтүеңде әйттерәләр. Хатта көсләп әйттерәләр кайһы бер олы агайдар. Әгәр теге я был зикр, дуга хадисләрдә әйтелмәгән, кешеләр шуны ниндидер шартка, талапка әйләндерә башлай икән, әлбиттә был бидгат. Етмәһә, безнең Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең һүзләре бар бит инде. Ул үзе өйрәткән, сахабалар буны әйтер булган. Нигәлер кешеләр шуны әйтмәйләр, икенче һүзләр уйлап сыгаралар. Без бунда халгайнык, кардәшләр, мусламанның калгыһы дигән китап хылтанмаһын кайдан алырга була? Менә шунда ла Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям өйрәткән һүзләре бар, хатып алыгыз, укыгыз. Безнең Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әгәр Коръан укыган булһа, яки теге кешеләр менән утырып һөйләшһә, мәҗлис бетһә, егет, яки намазны укып куйһа, ул садақаллахул азим дип әйтмәгән, икенче һүзләрдә әйткән. Икенче һүзләр шулай: Субханакаллахумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Субханакаллахумма ва бихамдик. Тәрҗемәһендә әйтәйек бит. Аллаһ субхана тааля һәр нәмәнән пак, өстен, һәр бер етешһезлекләрдән өстен дигән мәгънә ул. Кыска гына гарәпсә субханака дип әйтелә. Бихамдик, һиңә мактау, һинән башка илаһ юк дип шаһидлык кылам, истигъфар һәм тәүбә кылам дигән һүзләр. Был зикр шул мусламанның калгыһы. Кисәге лә был китап турында әйтеп киттек. Оның авторы турында әйбет. Был язылган бит инде. Был көсле хадис. Әгәр көсле хадистә Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям үзе өйрәткән һүзләре бар икән, икенче кешеләрнең һүзләрен алырга кирәкмәй. Хатта бөек шундый теге Коръан укучылар, ниндидер галим булһала, кем булһала, Пәйгамбәр ул Пәйгамбәр. Уның өйрәткән сөннәте ул сөннәт. Кешеләр нимәләр уйлап сыгара икән, ни тиклем улар абруйлы булмаһын, был барыр сөннәт түгел. Шулай кыскасы.